Тапшырыгыбызны кунакхана сәхифәсендә дәвам иттерәбез. Студиябездә кунакта Татарстанның халык артисты һәм атказанган сәнгать эшлеклесе, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының музей мөдире Луара Шакирҗан. Исәнмез. Исәнмесезләр. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бу көннәрдә Камал театры бер рух белән яши, анда Туфан Миңнуллин рухы хөкем итә. Менә ничек бара спектакльләр, халык яратып йөриме? Тинчуринга да күчтәлеге рух. Чөнки ул бинада да бара театрлар, спектакльләр, әлеге театр бинасында. Минемчә, бу көннәрдә инде безнең августтан башлап бик күп төрле чаралар ярдәмендә нәтиҗәсендә, чөнки Мәскәүдә дә иҗат кичәсе уздырдык без. Үзенең туган ягында, туган авылында һәйкәлләр кую, спектакльләр күрсәтү, Шүпрәле районында да хәтта аннан соң инде бөтен үзәк матбугатыбыз, журнал, газеталар бик эчтәлекле, тирән, әле белмәгән ниндидер сәхифәләр дә языла. Шуңа күрә бөтен татар халкы кайда гына яшәмәсен, шушы рухта яшидер. Без әлбәттә театрлар бик юксынабыз, бөтен татар халкы юксынадыр, чөнки Туфан абый шушы халкыбызның мәнфәгате белән яшәде. Каләме беләнме, яки депутат буларак мөнбәрләрдәнме, ул һаман кыю, туры, төпле, акыллы фикерләрен, чыгышларын әйтеп торды. Һәм менә минемчә аның рухы бик шаттыр. Беренче бу зур юбилей, мин аның 4-5 юбилейн хәтерлим әле генә кебек, бик шундый оешкан төстә уза. Чөнки 15 театр коллективы, аның әсәрләре, менә 19 спектакль бара, 3 мәйданда, Камал театрының 2 сәхнәсендә, Тинчурин театрында, һәм чынлап та бер бәйрәм рухы. Ул үзенең шушы туган көне белән бүтән тамашачыларга, безгә, артистларга бәйрәм ясады. Аралашулар, төрле театрлар белән бер-берсен күрешүләр, аннан соң зал тулы халык, тамашачы. Шуннан да аннан килеп менә тагын бер зур чара көтелә, анысы 11 октябрьгә тәгаенләнгән. Бу инде Туфан абыйның үзен искә алу кичәсе. Бу инде зур бер рәсми чара булачак. Монда ниндирәк кемнәр катнашачак? Әлбәттә, анда да Туфан рухы булачак, чөнки видео архивтан да ниндидер иземтәләр, өзекләр күрсәтәчәк без. Аннан соң истәлекләр, аның замандашлары, сабакташлары тарафыннан да сәхнәдә яңгырар хатирәләр. Әлбәттә, спектакльләрдән дә өзекләр, ниндидер җырлар булачак. Өстәвенә әле анда концерт номерлары булып, менә без чакырдык Бәрмәнчек фольклор ансамблен, шулай ук Казан ансамбле чыгыш ясаячак. Безнең танылган җырчыларыбыз, осталарыбыздан яшьләр Филус Кахировны чакырдык. Менә шушындый, аннан әле тагын бер кызыклы булып тоелыр ул безнең шушы оештыру төркеме Туфан абыйның туган авылына, Мәрүтхоҗага барып, шушы көннәрдә аның яшьтәшләреннән дә, замандашларыннан да, гомумән авыл кешеләреннән интервьюлар алдылар. Менә шушы әңгәмәләрне дә без экраннан күрсәтергә уйлап торабыз. Кыскасы, Кайчан буласын да әйтик тамашачыларга. Бу 11 октябрьдә булачак, кич белән Камал театрының зур сәхнәсендә. Шуңа билетлар сатыла. Әле ашыгып килүчеләргә кайбер билетлар калгандыр да, мин барыгызны да чакырып калам. Туфан абыйны искә алу инде ул менә шушы ниндидер бер декада яки ниндидер бер кич белән генә түгел. Менә аның шушы ничә коллективта, анда араларында бит Мариэлдан килгәннәр дә, Оренбург, Башкорт милли театрлары, төрле җирдәге татар театрларыбыз. Алар аны сәхнәдә куеп торалар икән, менә шушы спектакльләр, аның сүзләре, аның фикерләренең халыкка, тамашачыга барып җитүе, менә шушы инде ул, искә алу, менә шушы инде ул Туфан абыйның яшәүе. Һәм мин уйлыйм, татар халкы яшәп торганда аның 90-ы да, 100 еллыгы да, 150 еллыгы да булыр, чөнки нәкъ менә Туфан абыйның әсәрләре татар халкының яшәүенә, аның сакланып калуына ярдәм итәчәк. Менә шушындый фикерләр. Кыскасы, бездә ниндидер бер төрле дулкынлану көннәре.
Күңелле көннәре. Ничә тапкыр каралган спектакльләрне, төрле театрлар Мәсәлән, Элдермеш Мемориаль театры куя бик кызык бит. Бер дә туйдырмый. Аның сүзләрен, аның фикерләрен гел-гел карап торырлык. Менә әниләр, бәбиләр, Уфа театры, Мәҗит Гафури исемендәге театр бөтенләй башкача куйган, башкачарак. Әмма барыбер шушы ниндидер Туфанчылык саклана. Туфанлык әлбәттә, ниндидер гомум халык, бер татар халкы өчен генә түгел, без шуңа күрә ничә Бурятия, Осетия, Чечня, Таҗикстан, Кыргызстан, Үзбәкстан күпме Россиянең күпме шәһәрләрендә тәрҗемә ителеп барды бит ул һәм барачак, чөнки анда менә шул я мәхәббәт, я тормышка мәхәббәт, яки анда әниләр, бәбиләр темасы кыскасы искиткеч киң кырлы диапазон белән иҗат иткән иде инде Туфан абыебыз. Һәм ул бәхетле шәхес. Чөнки менә 75 еллыгын 75 яшендә дә без театрларны чакырган идек. Ул үзенең иҗат җимешләрен күреп, халыкның яратуын тоеп яшәгән бәхетле шәхес. Бик зур рәхмәт, Луара. Менә тамашачыларыбызга да сезне күрү, ишетү, тагын бер катнашу кичәгә чакырып алу күңелле булгандыр. Инде шушы эшләрегезне исән-сау, уңыш белән тәмамлап, алга таба да иҗат уңышлар насыйп булсын. Рәхмәт, исән-сау булыйк барыбызда. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының музей мөдире, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе һәм халык артисты Луара Шакирҗан булды.